Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 13 сентябрь, сишәмбе. Мен Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турда алдагы минутта кыскача булыр. Бүген Россиядә программистлар көнен билгеләп үтәләр. Һәрберебез тормышта аларның эшчәнлекләре белән һәрдаим очрашып торабыз. Бүгенге көндә сәнәгать, медицина, мәдәният, белем бирү өлкәләрен электрон җайланмалардан башка күз алдына да китерү мөмкин түгел. 1929 елның 13 августында Александр Флеминг беренче тапкыр пенициллин турында игълан итә. Бактериолог кешеләрне инфекцияләрдән саклап калу өчен тикшерүләр үткәргәндә пенициллин ачышына тап була. 1945 елда галимгә Нобель премиясе тапшырыла. Бүген 13 сентябрь көнне һөнәри бәйрәмнәрен чәч тарашлар билгеләп үтә. Совет чорында безнең илдә парикмахерларга гади көн күреш хезмәткәрләренә караган кебек карыйлар иде. Бүген исә чәч тараш бигрәк тә үз эшенең остасы, чын мәгънәсендә сәнгати һөнәр иясе дисәк тә була. Шушы көннәрдә 18-нче Халыкара Казан мөселман кинофестивале эшен төгәлләп җиңүчеләрне бүләкләде. Ибн Фадлан документаль нәфис фильмны фестивальнең вакыйганың тарихи әһәмиятен чагылдыру өчен дип аталган махсус дипломга лаек булды. Тамашачы тарафыннан иң зур кызыксыну уяткан фильмның режиссеры Айназ Мөхәммәтҗанов моны ничек аңлатыр икән, бүген ул тапшырыбызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез Айназ. Хәерле көннәр. Чыннан да менә сезнең иҗат җимешегез тамашачы тарафыннан шул кадәр зур кызыксыну уятты, хәтта оештыручылар өстәмә күрсәтүләрдә күрсәтергә мәҗбүр булдылар дип әйтсәм дә була. Чын ажиотаж булды. Үзегез менә бу кызыксынуны, менә бу уңышны ничек аңлатыр идегез? Минемчә, иң беренче сәбәбе бу безнең тарихи темага, дини темага әлеге көндә фильмнар, контент җитмәү дип табам мин. Инде бу ел безнең шундый зур вакыйга Болгар дәүләтенең 1100 ел элек рәсми рәвештә ислам динен кабул итү, ул инде ел дәвамында ел яңгырап торды һәм шуңа күрә инде бу темага фильм төшерелде икән, ул да ничектер игътибарга лаек булырга тиеш дип уйлыйм мин. Монда инде күбрәк тамашачының ихтыяҗынан күрәм мин. Әлбәттә, без дә тырыштык, ләкин менә мондый фильмнарның җитмәве, мондый фильмнарның кирәк булуын да күрәм мин. Фильмның форматы үзенчәлекле. Чит ил кинематографлары әлбәттә инде күптән мондый форматка игътибар итәләр, күрсәтәләр тамашачыларга. Ә менә бездә миңа калса әле бу беренче тапкыр нәфис фильм белән документаль фильмны бергә кушып эшләү. Ә менә сезнең бер интервьюда мондый сүзләрегез бар. Ибн Фадлан темасына мөрәҗәгать итсәк, аның турында сериал да төшереп була, драма да, комедия да хәтта. Шуңа да карамастан сез үзегез менә мондый жанрны сайлап алгансыз. Бу жанрны сайлау монда инде әлбәттә безнең иң беренче теләк бу тулы метрлы уен фильмы төшерергә иде, ләкин вакыт чикләнүе һәм дә мөмкинлекләребез чикләнүе булганга күрә без инде менә документаль өлешендә өстәргә булдык һәм инде бу ничектер теге безнең уен өлешләрен үзара бәйләп тора. Инде менә сез әйткән анда драма, комедия, чыннан да бу Ибн Фадланның вакыйгалары шуңа кызык, менә кинематографиясе өчен анда теләсә нәрсәне табып була. Һәм дә инде без бит инде бу Ибн Фадланның сәяхәтенең бер өлешен генә алдык. Безнең менә динебез белән бәйле, безнең менә бу вакыйгалар белән бәйле, әмма ләкин аның үзенең сәяхәте дә шуңа кызык. Һәм ул аннар монда килеп, монда язган, күзәткән әйберләре дә үзе бер айрым бер кызык шундый хәлләр, анда чыннан да бик күп нәрсә бар. Сценарийга килгәндә, монда миңа калса шулай ук үзенчәлеге бар, чөнки сценарийны бер юлы 3 кеше яза. Әлбәттә, бу тегемне әйтәләр бит инде бер баланы тудыру өчен 9 хатын бер айда тудыра алмый, ләкин бер хатын кирәк 9 ай. Ләкин инде без монда ул кагыйданы бузып, менә безнең Рудольф Хайноров, ул режиссер да булды, сценарист да булды. Ул кышкы сәхнәләрне төшерде. Рамис Назмиев, ул безнең Казандагы павильоннардагы сәхнәләрне төшерде һәм язды. Һәм инде
инде бу гомумән проектның по эпизодный план дип әйтгәндә кая нәрсә буласын мин һәм дә инде документаль эшен мин башкардым. Әлбәттә без бу фильмны пазл кебек җыйдык, чөнки документаль фильм ул бит әле әзер материалны гына бирү түгел, ул эзләнү. Минем өчен үземдә шәхсән бик күп зур ачышлар булды. Менә әлеге көндә дә менә шул без йөреп чыккан, шул өйрәнгән материаллардан гел яңа үзем өчен ниндидер ачыш һаман килә, һаман яңа фикерләр килә. Дөресен әйткәндә, без Ибн Фадланны һәм дә бу теманы өйрәнелгән дип уйлыйбыз. Ләкин 50нче еллардан бирле менә фәнни, җитди менә махсус бу темага кагылган хезмәтләр юк. Менә шул 50нче елдагы өйрәнү белән тукталып калган һәм дә ул бит инде сәяхәт Багдадтан башлап, Урта Азия аша үтеп, безнең җирлеккә хәлек килгән һәм дә мондагы хәлләр турында менә бүгенге фән күзлегеннән әле теге җитди һәм дә шундый теге тирәнтен фәнни эзләнүләр әле юк дип уйлыйм мин. Әйе, шуңа да карамастан өйрәнеп тә бетермәгән булса, әлдән әле барыбер мөрәҗәгать итәләр Ибн Фадланның шәхесенә. 1992 елда Мәскәү нәшриятендә аның менә шушы юл язмалары белән бәйләнгән, аның сәяхәтенә багышланган китап дөнья күргән иде. Шулай ук менә Антонио Бандерас 13-нче дигән нәфис фильмда аның ролендә уйнады. Һәм инде рәссамнар безнең әлдән әле һаман да үзләренең иҗатларында мөрәҗәгать итәләр әлеге темага, Ибн Фадланга, аның шушы алып килгән хатларына, чагылдыралар үзләренең иҗатында. Һәм менә аның язмалары тарихи гореф-гадәтләрне, халыкларны өйрәнер өчен дә бүгенге көнгә кадәр шундый бер чыганак булып тора. Безнең кыска гына бер сюжет бар, бергәләп карап китик әле шуны. 921 елда Әл-Мөхтәсид хәлифәтеннән бер төркем илчеләр Ирак Болгар җиренә юл тота. Алар арасында ел язмачы Сәркатиб Әхмәд ибн Фадлан да була. Илләрне тоташтыручы сәүдә юллары, товарлар сату, алыш-биреш белән бергә төрле халыкларның гореф-гадәтләре, мәдәнияте белән танышу өчен дә мөмкинлек бирә. Ибн Фадлан, он как раз-таки делает очень интересные зарисовки быта. Ибн Фадлан ерак сәяхәт вакытында юлда күргәннәрен теркәп, язып бара. Бирдә яшәгән халыкларның көн күреше гарәп халыкларыныкыдан үтә дә аерылып тору, анарда зур кызыксыну уята. Шуңа да әлеге сәяхәт зур тырышлык белән тәсвирләнә. Неожиданно, интересно, поэтому он все это подробно описывает. Әхмәд ибн Фадланны әдәби ачыш ясаучы, беренче юл салучы әдәбиятчы дип әйтсәк тә була. 319 көн дәвам ителгән сәяхәт вакытында Ибн Фадлан дистәләгән кабилә кавемнәр белән таныша. Мин даланың иң кадерле кунагы булдым дип язып калдыра ул Рисалә юл хисап мәкаләләрендә. Ибн Фадланның язмалары Көнчыгыш Ауропаның 10-нчы гасырга караган тарихын өйрәнүдә мөһим чыганак була. Барыгызга да хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Студиябезнең кунагы Айназ Мөхәммәтҗанов, режиссер. Бүген без аның иҗат җимеше Ибн Фадлан нәфис документаль фильмы турында сүз алып барабыз. Фильмда 200 актер катнашкан. Һәм беләсезме, иң көтелмәгәне миңа калса, тамашачы тарафындан да инде ул безнең мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллның пәйда булу. Алай гына да түгел, ул бит әлендә гаскәри ролен башкара, һәм инде менә бу экшн сәхнәләрдә катнаша, сугыша. Кемнең инициативасы булды бу? Бу Камил хәзрәтнең үзенең теләге. Без инде продюсерлар буларак мондый мөмкинлек булганда аны ычкындырмадык, чөнки бу фильмга аерым бер игътибар җәлеп итү мөселманнар тарафыннан, гомумән безнең милләттәшләребез тарафыннан. Мин инде әлбәттә аңлыйм, бу әз генә теге стандарт булмаган хәл дини өлкә өчендә һәм кино булган өчендә, өлкәсе өчендә. Әмма ләкин мин аны яхшы бәялим, чөнки чыннан да бу кеше үзе тарих өчен җаны яна икән, һәм дә моны шундый чара белән
башка мөселманнарга җиткерелә икән, игътибар җәлеп итә икән, бу яхшы күренеш дип уйлыйм. Стандартлар, гомумән безнең фильм күп стандартларны җимерде. Бу прокат мәсьәләсендә дә, күрсәтү мәсьәләсендә дә, сроклар мәсьәләсендә дә, шуңа күрә инде бу безнең фильм бөтен яклап не стандартный булды, стандартсыз, бернинди калыпка сыймый. Тамашачыны тагын бер ягы борчый дип әйтсәм дә дөрес булыр микән инде. Татар телендә бигрәк тә ишетәсебез килә дип менә шундый сөйләшүләр ишетеп утырдым мин. Алга таба миңа калса тәрҗемә турында уйлыйсыз бугай? Әлбәттә, безнең дә бик зур теләгебез бу фильмның татар теленә һәм татар теленә генә түгел, башка телләргә дә тәрҗемә ителсен дип. Бигрәк тә инде безнең милләттәшләребез, безнең тарихыбыз булганга күрә, бу татар телендә булырга тиеш дип уйлыйм. Әмма ләкин безнең иң әүвәл тех задание булды рус телендә төшерү һәм әлбәттә инде монда шунда күздә тотарга кирәк. Татар телле специалистлар күп түгел, шуңа күрә рус телле специалистлар белән эшләргә җиңелрәк булды. Мин моны кирәк дип табам. Җитәкчелегебез һәм инде безнең заказчигыбыз Хузур нәшрияты, алар да моны аңлыйлар. Әгәр дә мөмкинлек тапсалар, инде мин бу иң беренче башкарылырга тиеш дип уйлыйм. Белгечләр турында әйтеп киттегез. Үземне бигрәк тә шатландырганы сезгә дә әйткәнем булды. Төрле экспертларның булуы. Безнең Татарстанныкы гына түгел, чит өлкәләрдән дә аларның абруйлы фикерләрен ишетү миңа калса дәрәҗәне фильмның тагы да арттыра. Әлбәттә, монда дәрәҗә арттыруда, ләкин монда дәрәҗә арттыру гына түгел, гарәп темасын, шул хәлифәлек темасын ул чорны белгән кешеләр күбрәк башка өлкәләрдә, безнең Татарстанда түгел. Безнең Татарстан белгечләре, алар безнең тарихны яхшырак беләләр дип әйтик инде. Петровский һәм башка, мәсәлән, Аликберов кебек, алар инде махсус шул регионны өйрәнгәннәр, шул тарихларны яхшы беләләр, шуның өчен дә без аларга мөрәҗәгать иттек. Һәм дә инде шуны әйтергә кирәк, без чыннан да монда бик югары дәрәҗәле экспертларны чакырдык, һәм дә аларның фикерләре, күп фикерләре беренче тапкыр яңгырады дип әйтик. Менә яңалык та шунарда да булды әле тагын. Менә бу экшн сәхнәләрендә әйтеп узасы килә, никадәр аларның кирәге булды микән? Беләсезме, бу бит инде әлбәттә безнең фәнни ничектер теге як булса да, аның башка ягы бар. Халыкка әз генә нитергә кирәк, тамаша кирәк. Уйнау элементын кертер өчен. Уйнау элементы һәм халыкка тамаша кирәк. Әз игътибарны гел бер төрле генә тотып тору бик авыр. Шуңа күрә әз генә халыкка башка төрле эмоция кертеп җибәреп, ул менә карарга җиңелрәк булып дип әйтик инде. Менә үзегез шушы фильм өстендә эшләү, үзегезгә нинди нәтиҗә ясадыгыз? Мин шул нәтиҗә ясадым. Беренчедән, әгәр дә идеологик яктан карасак инде, менә безнең бабаларыбызның сайлавы, ул безнең бүгенге кем икәнебезне билгели, бу идеологик яктан. Икенче карар, икенче нәтиҗә, безнең Татарстан кинематографиясы мондый фильмны төшерә ала. Безнең белгечләр бөтенесе булмаса да, ләкин аның нигезе бар, аның төп костяк дип әйтик, скелеты, безнең төп специалистлар бар. Шуңа күрә инде без зур һәм катлаулы проектка да алына алабыз. Без моны булдыра алабыз. Әлбәттә инде монда теге шәхсән үзем өчен тагын бик күп нәтиҗәләр, ләкин инде бу тапшырышы түгел дисезме? Фильм өстендә эшләгәндә менә команда була бит инде, менә сез костяк дип әйтеп киттегез инде. Димәк, сезнең алдагы алай-булай сезгә мөрәҗәгать итеп, шундый зур куйсалар сезнең алда, шундый максатлар, сез аларны җиңәргә әзер булып чыгасыз. Барыбер дә менә бу команда дигән нәрсә туплана алдымы? Әлбәттә, монда туплана алды. Кайбер специалистларны без эзләдек. Мәсәлән, художник-постановщиклар, тәҗрибәле художник-постановщиклар Татарстанда бик әз, юк диярлек. Шуңа күрә инде без менә булган безнең кызларыбыз никадәр булдырдылар, эшләп чыктылар. Алар өчен дә бик зур тәҗрибә булды. Әмма ләкин инде кайбер специалистлар җитеп бетми, бәлки анда Мәскәүдән, башка регионнардан чакырырга туры килер дип уйлыйм.
инде әгәр дә булса. Без инде мин яшереп тормыйм, менә үзебезгә бу тема бик кызык булды. Хәзер инде әгәр дә тамашачы сорый, дәвамы булырмы, булмасмы дип, без инде әзер торабыз. Шуңа күрә хәзерге көндә төрле вариантлар, по эпизодный план дип әйтик. Әйтәбез, бу фильмның дәвамы ниндидер булса да, без аны менә әзерләнәбез, әзерлибез. Эр яңа продукт булачакмы? Әллә инде сез моны өстәп куясызмы менә булган фильмга? Без төрле вариантлар карыйбыз. Ике вариант. Беренчесе инде ул бу фильмга спин-офф, ягъни ниндидер бер персонажны алып, аның историясын, аның тарихын булдырырга, һәм инде бу вакытта безнең файдаланнарыбыз, алмашканнарыбыз алар фон булып калачак. Икенче вариант инде бу тарихны, бу историяны, бу кыссаны тулыландырып, бәлки мини-сериал эшләргә дигән. Шундый вариант. Калсын, алай булгач шулай бит тамашачы көтеп торсын әле менә. Ничек булып чыгыр микән дип. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Матур эшегез өчен зур рәхмәт әйтәсебез килә. Алдагы эшләрегездә шулай уңышлы булсын. Тамашачы тарафынан яратып кабул ителсеннәр һәм үзегез иң мөһиме үзегез канәгать калгач та миңа калса бу бик әйбәт күренеш булыр иде. Шулай бит. Рәхмәт. Көтеп калабыз сезне алдагы көннәрдә. Көнегез матур итсен. Матур көннәр теләп, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Алда әле сезне Илаһи моңнар Зөһрә Сәхаби башкаруында мөнәҗәт көтә. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Кадерле кардәшләр, хәзер башкарылачак мөнәҗәт Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның туган көнен зурлап иҗат ителгән Мәүлид бәйрәме дип атала. Аллаһ Рәсүле Пәйгамбәр туган көн бу мөселманнар, бу көн бәйрәм, бу көн шатлык. Мөкаддәстә шәриф көннәр, бу көн бәйрәм, бу көн шатлык. Мөкаддәстә шәриф көннәр. Туды Мәккә шәһәрендә, Рәбигъел әүвәл аенда, дүшәнбе көне 12-нче сәхәр вакыты таң алдында. Дүшәнбе көне 12-нче сәхәр вакыты таң алдында. Өммәтләре өчен көйде, хаккылы булуны сөйде. Хак юлында булды фида, күп салават булсын аңа. Хак юлында булды фида, күп салават булсын аңа. Бәйрәм, бәйрәм, бәйрәм көн бу, и кардәшләр шатлык көн бу. Батыллыктан чыккан көн бу, караңгылык беткән көн бу. Бәйрәм, бәйрәм, бәйрәм көн бу, и кардәшләр шатлык көн бу. Батыллыктан чыккан көн бу, караңгылык беткән көн бу. Караңгылык беткән көн бу.